В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с мировой классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/ada. Burun zamanda yog'imli, suykumli qiz yashagan. Оны һәр кем яраткан. Әбисе аңа кызыл бәрхеттән колфак тигеп биргән. Кыз колфакны бик ошаткан, аны салмаган, гел кигән. Шуңа кызны кызыл колфак дип атаганнар. Бер көнне әнисе кызны чакырган һәм кызыл колфак, әбиеңә шушы бөккәннәрне илтеп кайт дигән. Аның кәефе юк, шуларны ашагач бәлки хәл керер, ләкин сак бул, сукмактан бар, әбиеңнән исәнлеген, саулыгын сора. Илтермен әнием дигән кызыл колфак һәм әбисенә киткән. Кызның әбисе урман уртасында аланда яшәгән. Кыз урманга кергән һәм аның каршысына соры бүре чыккан. Кызыл колфак бүренең йырткыч икәнен белмәгән. Шуңа ул бердә курыкмаган. Хәерле көн, кызыл колфак, дигән соры бүре. Хәерле көн, иртә таңнан кая ашыгасың, кызыл колфак? Әбием янына. Алъяпкычыңа нәрсә яшердең? Бөккән һәм ширбәт, әбием авырый, шуңа күчтәнә шилтәм, бәлки терелер. Әбиең кайда яшәй? Шушы юлдан барырга кирәк. Анда 3 биек имән үсә. Әбиемнең өйе шул 3 имән уртасында. Бәлки син дә беләсеңдер, дип кыз барсын да бүрегә сөйләгән. Бу кыз бик тәмледер. Менә дигән ризык, бәлки икесен дә ашап булыр, дип уйлаган бүре һәм кызга әйткән. Кызыл колфак, бу матур чәчәкләрне күрәсеңме? Кышлар сайравына да кулак салмыйсың ахры, мәктәпкә барасың, юк, табигатьтә ялыйт бераз. Кыз як-ягына күз салган һәм хәйран калган. Әбиемә бу чәчәкләрне җыям, ул бик сөенер, әле иртә өлгерермен дип уйлаган кыз. Шулай ул сукмагын югалткан. Бүре әби йортына киткән һәм ишек шакыган. Кем бар анда? Оныгың кызыл колфак. Әби, мин сиңа тәмле бөккән ширбәт китердем, ишегеңне аш, дигән тавышын үзгәртеп бүре. Келәгә бас, үзе ачылыр, хәлем юк, кызым, дигән әби. Бүре кергән һәм әбине йоткан. Үзе аның башлыгын, күлмәген кигән дә ятакка яткан. Кызыл колфак һаман урманда чәчәк җыйган. Ниһаять ул әбисе өенә килгән. Өйнең ишеге ачык булган. Ай, ник булай шомлы монда? Гел күңелле була иде, дип уйлаган кызыл колфак. Хәерле иртә, дигән кыз, ләкин бер кем җавап бирмәгән. Кыз ятак янына килгән, әбисе шунда ята икән. Әби, дигән кызыл колфак, кулакларың нигә зур? Сине әйбәтрәк ишетер өчен, кызым. Әби, күзләрең нигә шундый зур синең? Сине әйбәтрәк күрер өчен, кызым. Әби, синең кулларың ник зур? Сине әйбәтрәк кочаклар өчен, кызым. Нигә, әби, синең авызың бик зур? Сине йотар өчен, кызым. Бүре шулай дигән һәм кызны йоткан. Аннан ул тагын ятакка менгән һәм йоклаган. Шул вакыт йорт яныннан бер аучы үтеп бара икән. Ул бүренең ямьсез гырылдавын ишеткән. Аучы йортка кергән һәм ятакта бүрене күргән. Ул аны атарга теләгән, ләкин кире уйлаган. Бәлки бу бүре әбине йоткандыр, дигән аучы. Ул бүренең корсагын тишкән һәм аннан әби һәм аның оныгы чыкканнар. Кыз бүренең корсагына ташлар салган. Бүре качарга теләгән, ләкин корсагы бик авыр булган. Ул егылган да үлгән.
әби аучыны кызыл калфак алып килгән, күчтәнәчләр белән сыйлаган. Интересно, правда? Сейчас предлагаю вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/ada. Также подписывайтесь на наши соцсети, мы есть ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Цобулас!